Федераль каналларның берсендә татар халык җыры яңгырады. Аны югары дәрәҗәдә башкарган кыз Түбән Камадан Эльмира Калимуллина. Каз канаты конкурста бердән-бер татар җыры иде һәм ул жюри әгъзаларын барысында әсир итте. Милли аһәңне һәр кемгә тыңлатырга теләгән җырчы белән безнең интервью. Ил-күләм конкурсының сайлау турыннан ук уза алуына шикләнгән ул. Катнашырга теләк белдерүчеләр 10 меңнән артып киткән бит. Барысының да тавышы матур, күбесе махсус белемле. Шулай да беренче этапка сайлап алынган 150 кеше арасына эләгүен ишеткәч, Эльмираның сөенече ишенә сыймый. Сәхнәгә чыккач, мин уйлыйм, кайчан инде шундый мөмкинлек була, шундый метрлар утыра, әле мине тыңлый. Иң мөһиме кешегә үземнең уйларымны, безнең хисләремне күрсәтергә. Мөмкинлекне кулдан ышкындырырга өйрәнмәгән кыз, алдан күрсәтелгән исемлектән үзенә ошаган җырны сайлап ала да, бөтен барлыгын биреп җырларга тотына. Беренче этапта катнашучыны тавышлары буенча гына сайлыйлар. Эльмираның татар кызларына хас шибәрлеген алдан күргән булсалар, һичшиксез, шул минутта ук бөтенесе дә төймәгә басар иде мөгаен. Аның нәкъ менә җырчы Пелагея төркеменә эләгәсе килгән. Пелагея кнопканы баскач, все, минем бөтен уем каядыр китте. Әле теге бер бәләкәй вокалиста фальшивый ноты да булган инде, ярар. Минем сүзендә буламады. Все, минем менә булай дип, Пелагея менә алды дип, все, шатландым. Шул минутта иң бәхетле кеше идем инде. Юладым менә, Алла күрә бөтенсен. Жюри әгъзаларына Эльмираның көчле тембрлы тавышы, түбән ноталарны курыкмыйча алуы ошый. Башка телләрдә җырламыйсыңмы дигән сорауга ул "Мин татар бит, татарча җырлыйм" дип горурланып җавап бирә. Әллә көтелмәгән сораудан, әллә артык дулкынланудан шул минутта бөтен белгән, яратып башкарган җырлары онытыла. Татар телендә инде ул минем туган телем. Әлбәттә, татар музыкасында, татар җырларында моңны да күрсәтергә ярый. Рус телендә ул матур җыр инде. Әлбәттә, татар телендә менә каз канатын мине инде бәләкәй чактан әби минем дәвәнием җырлады. Шуңа күрә беренче уемда инде каз канаты җыры булды. Каз канаты кат-кат була, ир канаты ат була. Җирләргә китсәм булсам, йөрәгем мин ашкына. Мәскәүдә чыгыш ясаганнан соң аны табып беразнакай егете рәхмәт әйтә. Хәер, андыйлар күп була. Эльмираның телефоны бер туктамый шалтырый. Татар кызының чыгышын күреп, калганнар да аның белән горурланалар. Татарларның характерлары бик көчле. Чөнки менә бер максатны куйгач инде, аңа барасың инде. Шуңа күрә ул миңа бик күп булыша. Мин бик шатмын татар булган булуыма. Беренче тапкыр сәхнәгә Эльмира 6 яшында аяк баса. Шунда беренче лалә чәчәкләре биргәннәре хәтерендә. Әнисенең сеңлесе балаларга музыка дәресләре бирә. Нәни кызда сәнгатькә мәхәббәтне ул тәрбияләгән. Музыка мәктәбен тамамлагач, Эльмира училищега фортепиано сыйныфына барырга тели. Тик аны кире боралар. Миңа әйттеләр, особо слуха нет дип. Өйгә кайттым да әйттем, әнием, все, музыка белән мин бүтән үземнең гомеремне бәйләмим, әйе. Һәм мин юридический лицейга кердем, анда 11 класска укыдым, безнең анда огневая подготовка булды, боевой прием борьбы, нәрсә генә булмады инде. I feel good. I would have. I feel good. Юридик лицейда укыса да конкурсларга катнашуын дәвам итә ул. Мәскәүдә, Ивановода һәм башка шәһәрләрдә үткән халыкара конкурсларда беренче урыннар ала. Эльмирага консерваториягә керергә киңәш итәләр. Баштарак Түбән Камадагы институтның икътисад факультетына кермәкче булган кыз Казанга юл ала. 2 курс подготовительный отделениене укып бетергәч, консерваториягә кердем инде.
бик зур рәхмәт инде. Шундый әйбәт база. Искиткеч. Хәзер Эльмираның көн сайын репетицияләре, моннан тыш ул бию белән дә шөгыльләнә, төрле чараларга әзерләнә. Гомере поезд белән очкычларда уза дисәк ялгыш булмас. Туган шәһәрен, әти-әнисен сагына, тик гаиләсенең мәхәббәтен һәр вакыт тоеп яши. Киләчәк уңышлары өчен бу бик мөһим ди Эльмира. Рәхмәт сиңа, мәрхәмәтлем, рәхмәтнең дә алысы. Авыр чакта тормышыңда син бәхетле булырсың. Син бәхетле булырсың. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.